кайбер вакыт матур шигырь эләгә. Яисә тәкъдим итәләр, яисә үзең ничектер аны укыйсың китаптан. Укый башлыйсың, музыка туа башлый. Мин куям пюпитрга шигырьне укыган вакытта музыка уйный башлыйм. Ул табигый туа торган нәрсә. Былай теге искусственно туа торган музыка булса, минемчә ул музыкада түгел, ул аннары җырланмый яшәп. Башта ниндидер җырчы сырый безнең язуны. Башта шигырь туа, аннары музыка. Менә шулай тудылар безнең бу әйткән җырларым. Айдар Фәйзрахманов сырады «Чаба поезд». Шулай туды безнең Венера Ганиева өчен «Сөембикә», инде аның инициативасы. Шулай туды бергә үзе Казан урамнарын зинһар өчен хөрмәт эшләремә, йөрәк дәшә безнең бик матур романс. Хәзер менә заказ бирсәләр, акча түләсәләр, шунда язабыз. Подумаем. Ну, әлбәттә инде без язган нәрсә түләнмичә калмый. Анысы турында мин хәзер дә уйланыйм. Пентатоникага чумсак, без бүтән милләтләр белән ничектер менә ерагаябыз. Без якын булырга тиешбез. Без бөтенесен сеңдерергә тиешбез үзебезнең музыкага. Әмма ләкин милли музыка, милли әһәңнәр, милли татар моңы калырга тиеш. И башта. Аны югалтсак, без бетәбез. Шигырь ләбите языла иң беренче баш белән, фикер белән, уй белән кабул ителә шигырь. Җыр йөрәк белән, күңел белән кабул ителә. Күңел, йөрәк бар тик ихласлана кабул итә. Ихласлана кабул итмәй. Синең күңелеңә артык беренче урында фикер кирәк түгел. Хис кирәк. Хис кирәк һәм ихласлык кирәк. Күллияттә дә татар халык җыры бүлеге ябылды. Консерваториядә татар халык җыры бүлеге ябылды. Мин укып бетергәннән соң. Шуннан соң без сорау бирәбез, нигә без татар композиторларын өйрәнмибез, чөнки безнең татар халык җыры бүлеге юк, ябылды. Әлегә дә баягы берәр шушы дәүләт программасы төзеп, менә шуларны күтәреп чыкмакчы булабыз. Габыганы гына мәктәптә укыйлар безнең музыка сәләтле кеше битеге. Музыка мәктәбенә йөргән дәрестәсенә, һәм шуннан соң әкрен музыка күләтенә. Әгәр дә без аңа балалар бакчасында игътибар итә башласак, мәсәлән, Япониядә шикелле. Япониядә бөтен балалар музыка сәнгатендә әзер булсалар. Безгә дә менә шундый үрнәктән әгәр дә файдалана алсак, менимчә, безнең ачылмаган талантларыбыз күп кала. Язар өчен заказлар да бирә кирәк бар үзкәшендә. Бүген дә сезгә әгәр дә опера театры заказ бирмәгән булса, режиссер язмаган да, режиссер язмаган да. Безгә андый заказлар күбрәк кирәк. Әгәр дә менә киләчәктә безнең музыкаль театрыбыз булса, менә ул заказлар артачак, һичшиксез. Шул мәгънәсендә безнең милли музыка театрыбыз булса, музыка сәнгатыбыз бер башка үсеп китәр иде. Безнең бүген көндәге бер кемнең сөйләшеп бетердек, инде музыка театрында куярлык 5 әсәр бар дип әйтәләр. Әзер бүген көндә. 5 әсәр әз түгел. 5 әсәр бер елда әйләндерер өчен җитә репертуар өчен. 1 еллык репертуар өчен. Аннан соң тагын яңа әсәрләр туатырыр иде. Без музыкантлар беребезне беләбез инде. Шулай шигырьләр дә, менә яшьләр, шагыйрьләр, композиторлар, җырчылар еш кына бер-берсен белмиләр, яисә беләләр, ничектер аралашмыйлар бик якын. Һәм менә шул аралашу булмаса, ул бит уртак иҗатта булмый. Шуңа менә шул дуслык монда туа һәм аннан соң менә ул дуслыкның җимешләрен шул лабораториядә без ишетербез һәм аның кирәклеген мин менә шунда күрәм. Иң авыр чаклар ул син белеп торып язасың өстәлгә. Син беләсең икән менә синең музыкаңны башкаручы көтеп тора, тамашачы көтеп тора, сәхнә әзер, оркестр әзер. Һәм менә ул әйбер иң зур канатлар минем өчен, композитор өчен һәм шагыйрь өчен. 18-18 кеше. Шуңа шубагат эшләмәкче булдык. Шубага, чөнки мәсәлән Илмир ул үзе сайлый башласа, яисә шагыйрь Миләүшә мәсәлән шагыйрьне сайлый башласа, шулай ук дөрес түгел бит.
Ничектер калган кешеләр кемнәргә чыгар. Шуңа шубага менә ул димәк бездә чын әсәрләр тумас микән? Шубага белән генә Җиннәр туры килде. җиннәре туры килмәгән. Мәсәлән, Эльмира Калимуллина. Миләүшә Хәйруллина. Миләүшә Хәйруллина. Илдар Камалов. Филус Каһиров. Әйдәгез итеп карыйк. Бу бит эксперимент, бәлки килеп чыгар. Бәлки шәп тә булачактыр. Чөнки чыннан да без җырчылар шагыйрьләрне белми, шагыйрьләр композиторларны белми. Менә бу хәзер конгломерат булды. Менә без 3 кеше, Резидә Губаева, Алмаз Асхадуллин һәм мин, менә без өчәү трио хәзер шушы лабораториядә эшләп карыйбыз. Бәлки килеп чыгар. Минем бик нык эшлисе килә.